Әйдә әле шул, может, берәр көйләреңне уйнап җибәр әле, Нәүфил абый белән җырлаган, уйнаган искә төшереп. Любуен, любуен. Эх, бармаклар өстәсә. Дамир абыйга. Һай, Дамир абый. Менә бу бар, бу як баш ягыңа бармакларны өстәп куйсаң түгел, җибәрер икесен. Анда икенче шул ул. Филармониягә дә китәргә була анда бит. Анда анда булыр иде. Хәзер. Яны нишләттең соң? Ничек аяк Менә кулла? шушы шушы инде азакы тактаны үткәрдек тә алып китеп барган җирдән Ренатның тактаны тартып алып яңгыр явалар иде. Бер ягы калын дип алай әйтә идем. Тәрәзә киттеме кул? Юк, тактаны күтәреп ыргытты өскә. Миңа тимәсен дип суккан идем, такта үтеп китте, страга миңа сырты белән бәрде дә куйдым. Ах. И ятылды. Ну, сен сәкәй бармаган калган гармун уйнарга. Менә, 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 бөтен русский шушы диясен. Рәхмәт, рәхмәт, кеше асыланмаса, рәхмәт, Дамир абый.